Менә инде ярты айдан артык бар дөньяның игътибары хәрби бәрелешләр көчәйгән Таулы Карабахка юнәлгән. Каршылыклар 27 сентябрь иртән Таулы Карабах белән Азәрбайҗан чигендә башлана. Ике як та хәрбиләр һәм гади халык арасында корбаннар булуы турында белдерә. Әлеге бәрелешләргә җавап итеп, Әрмәнстанда һәм танылмаган Таулы Карабах Республикасында гомум мобилизация һәм хәрби хәл игълан ителде. Азәрбайҗанның кайбер районнарында да хәрби хәл һәм комендант сәгате билгеләнде. 28 сентябрьдә Әрмәнстан 18 яшьтән өлкәнрәк хәрби хезмәткә яраклы ир-атларга илдән чыгуны тыйды. Азәрбайҗан исә өлешчә мобилизация игълан итте. Буларның барысы турында да сез әлбәттә яңалыклардан да ишетеп беләсездер. Карабахтагы каршылыклар да соңгы 30 елда гел әле кабынып, тынычланып, кабат көчәеп тора. Конфликтның сәбәбе нидә соң? Бу каршылык нидән килеп чыга? Хәзер ачыклык кертергә тырышырбыз. Димәк, Ирак 13-нче гасырдан башлый. Ул чакта Кавказ артының зур өлешен төрки кабиләләр яулап ала. Аннан соңгы берничә гасырда да җирле әрмән патшалары төрек һәм фарсы дәүләтләренә буйсынып яши. Барда 19-нчы гасыр башына Кавказ артындагы күп санлы җирләрнең Россия империясенә кертелгәч үзгәрә башлый. Әмма шул вакытка кадәр хәзерге Әрмәнстан белән Азәрбайҗан чикләре тирәсендәге әрмән һәм мөселман общиналары күршеләр булып, еш кына бер үк авыллар һәм шәһәрләрдә яшәгән. Тик 19-нчы гасыр ахырында Кавказ артында Әрмән, Азәрбайҗан һәм Грузияның милли заманча хәрәкәтләре көчәя башлый. Еш кына бәрелешләр дә була, шул исәптән Карабах территориясендә дә. Әрмәннәр белән Азәрбайҗаннар мөнәсәбәте Беренче дөнья сугышы вакытында гомумән дә начарлана. Госман империясендәге геноцидтан котылырга теләп, ул чакта хәтерләсәгез, миллион ярымга якын кеше һәлак була. Дистәләрчә мең әрмән Россия кул астындагы территорияләргә кача. Алар өчен Кавказ артындагы мөселманнар, ягъни булачак азәрбайҗаннар белән үзләрен җәзалаган төрекләр арасында айырма булмый да. Чөнки милли Азәрбайҗан лидерлары үзләрен башка төрекләрдән айырмый да. Ягъни азәрбайҗаннар үзләрен төрекләр итеп кабул итә. Буларның барысы да хәлне тагын да катлауландыра. Халкы күбрәк әрмәннәрдән торган булачак Таулы Карабах территориясе Россия империясе вакытында Елизавета Польск губерниясе составына керә. Аннан исә Баку белән Азәрбайҗан оеша. Яңа әрмән хөкүмәте кыска гына сугышта төрек әскәрләренә каршы тора алмыйча, Төркия тарафыннан тулы оккупациядән куркып, төрекләрнең территориаль таләпләре белән килешергә була. Таулы Карабах шул рәвешле төрекләр белән союздаш булган Азәрбайҗан составына керергә тиеш була. Шул ук вакытта Бакуга Антанта гаскәрләре дә үтеп кермәкче була. Алары исә ул территориягә төрекләрне кертәселәре килми. 1918 елның сентябрендә Ислам армиясе отрядлары Бакуны ала һәм җирле әрмәннәр арасында 10 меңнән дә ким булмаган санда кешеләрне үтерә. Карабахны төрек Азәрбайҗан гаскәрләре ала. Әмма берничә атнадан Госман империясе Беренче дөнья сугышында, хәтерләсәгез, җиңелүен танып, регионнан гаскәрләрне чыгара. Әрмәннәр үзләренә кабат Карабахны кайтара. Моңа карамастан, аннан соң да азәрбайҗаннар территорияны яулап алырга теләп һөҗүмнәр оештыра. Кайчак өлеше алар моңа ирешә дә. Әмма әлеге конфликтка ноктаны 1920 елда большевиклар Әрмәнстанда да, Азәрбайҗанда хакимиятне үз кулларына алгач куя. Карабах әрмәннәре регионның Әрмәнстанга кушылачагына ышана, әмма партия эчендәге озак сөйләшүләрдән соң аны Азәрбайҗан составында калдырырга булалар. Яңа оешкан Таулы Карабах автоном өлкәсе халкының 94%-ын әрмәннәр тәшкил итүе билгеле. Әмма Карабах белән Әрмәнстан арасындагы уртак шикләрне бетерәләр һәм әлеге өлкә Азәрбайҗан территориясендәге анклав булып кала. Аңлыйсызмы? Шул чакта берникадәр вакытка бәрелешләр туктап та кала. Әмма әрмән җәмгыяте Карабахны Әрмәнстан составына кертү үтенече белән берничә тапкыр Мәскәүгә дә мөрәҗәгать итә. Ереванда бу идеяны хуплап, хәтта митинглар да уздыралар. Перестройка чорында әлеге кәефләр көчәеп, 1988 елда кабат канлы бәрелешләргә китерә. Аларның саны да, масштаблары да геометрик прогрессиядә арта гына бара. Сугыш 1994 елга кадәр алып барыла. 1 ел ярымнан артык көчле сугыштан соң ут туктату турында килешү төзелә. Үзләрен Таулы Карабах дип игълан иткән республика Әрмәнстан ярдәме белән элеккеге автоном өлкә территорияләрен саклап кала һәм Әрмәнстан белән чикләргә кадәр үтә ала һәм өлкә анклав булудан туктый. Булардан кала әрмәннәр Азәрбайҗанның Карабах белән чиктә урнашкан берничә шәһәрен дә яулап ала.
Чынлыкта исә хәтта килешү төзелгәннән соң да конфликт тулысынча хәл ителми һәм ел сайын Карабах районында бәрелешләрдә 30-га якын кеше һәлак була. Хәзерге вакытта сугышны шул кадәр зурга җибәрүдә кайсы якның гаепле булуын әйтүе дә авыр. Азербайҗанның хәрби җитәкчелеге исә армиянең дошманнарга каршы тору өчен контрһөҗүм операциясе башкаруын һәм Азербайҗан җирләрен оккупациядән коткару эшләрен алып баруы турында белдерде. Политолог, Карнеги Мәскәү үзәге һәм Россия в глобальной политике журналы эксперты Аркадий Дубнов аңлатуынча, Азербайҗанның әлеге бәрелешләрне башлауы 2020 елның җәй башындагы бәрелешләрдән соң Илхам Алиевка үзен көчле лидер итеп күрсәтергә теләү белән бәйле. Сентябрь исә регионда хәрби бәрелешләр алып барырга уңайлы вакыттан санала. Эксперт шулай ук сугышны Азербайҗан башлады дигән фикердә. Моны ул Азербайҗанның үз территорияләренә карата аңлашылмый торган ут ачылуы турында әйтүе һәм конфликтка бер ай кала Азербайҗан хөкүмәтенең халыкның йөк машиналары һәм машиналарын дәүләт файдасына юлып алуы белән бәйли. Менә Азербайҗан аналитигы Фуат Шахбах фикеренчә, Азербайҗанның иң беренче максаты ул Таулы Карабахның көньягындагы Физулин һәм Җибраил районнарын алу. Анда таулар аз, димәк, һөҗүм итү өчен уңайлы урын. Әлегә бу бәрелешләрнең ни белән тәмамланасы билгеле түгел. Без исә бу вакыйгалар озакка сузылган сугышларга һәм гади халык арасында корбаннарга китермәс дигән өметтә һәм теләктә калабыз.